Как авылдаш беләм, сельсовет председателе булып эшләгән чагы. Шуннан армиядән кайтканын беләм. Зур аккордеон белән алып кайткан иде. Дүртме, бишме ордены бар иде. Без аның белән горурланыйк. Шуннан беләм, мин аның азакы елларда МТСта механик булып эшләгән чагы. Шуннан инде трудный көн булды, ул авариядә һәлак булган чагында. Менә Благовещенский дигән шәһәр белән чыккан чакта шунда авариядә машина булды. Менә шундый хәлләр. Ну, горурланабыз. Ә аның белән горурланабыз. Иптәше Камилә апа, менә былтыр вафат булды, по-моему. И ни, тоже туйлары булганнарын беләм аларның. Ничек үткән иде туйлары? Үткәне ни, кыш көне булды. Ат белән, косалкалар белән, бер бишме атны повод белән. Әйтте, без аларны встречали. Карап тордык, шатланып тордык. Сез ул вакытта яшүсмер малай идегезме? Мин ул чакта 11-12 яшьлек малай. Менә шул чакта беләм. Шундый хәлләр. Әнә авылдашлары ничек карый иде аңа менә? Авылдашлары яратып, сөеп, горурланып. Ә ул үзенең менә шушы батырлыгы турында сөйләмәде дип ишеттек. Анысы турында мин әйтә алмыйм. Соңрак кына белеп алганнар. Шундый хәлләр.